НЮРБА районугар полный привод жаната магнагетный тыллар темир көлөлөр күрәктәре болнаста. Күрәккә көрбүрәтер инжекторден арартагына соқ. Еккили ки составта уопсая уан команда кыттынылла. Балагынны быһытнан күрәккә омук массынлара кытталлара боболунда. Бу күрәгә двигатель жизни бүлү-бөлөгөн карайны проекттар икеннән НЮРБА районын ытчат политикатыгар комитеты тәрьянттылар. Күрәк үйрүләгә хылытыгар. Бу районы өссө сайыннаран сылнайы ытартугынан тәрьянчтары нәтләр. Мартаһынын бүгүн легион жанаттах автоклуб сүрәктәндә. Жабуканны кыттаачылар октябрьскә нәһилек сопполоттак денсергәр күтүләк күрәк төһмәктәргә колонырга турыннылар. Уаз барыксаны бастын көлө быһытнан талбыт суоппардар үс көрүнгә бәйләрен мастерстволарын көрдөдүләр. 5-3 көнөннән аянга челнок итенне карьерга болжомут маршрутынан биремәгә барыга колоннылар. Магнаги стартер ким кайдак белемнәгән, каялары ордук чорбойугын кара магнагиттан көрдөрдүләр. Көнөнүн 500 барыга командалар ок курдук оңостон мотордарын тыйып берилән 1.90лык тагыстылар. Эрдедилли битин курдук күрәккә инжектор көрбүрәтерден арартагына суга. Санатакка аныгы мотордак сәп аяс аккырлы ыстана барыктагата магнайгыры хөмәк төттөрүтүн көрдөрдү. Күндәдә танки командада сүйүстәк мотордак сүйлбөүс сылыбыга Сибири барабыт вазигынан инжектор утарсачын рагынан быраган үгүз жонут сөктөрдү. Та вазиг масына та динен баглап тымратта. Табу Üç vazim jakap beber. Tabu üç vazim kötü beber natta beber kaldırınan kündətten ta administrasiya takıdan o da denler. Kündədə ayağa tangdamasına hoq denler ta ütülər. Kasılla vazigi jakasta. Ta 16 yıllarga beta. Ata motora hüstaka ulali buda. Күрәк санатакка эр җоңгыра тухайлы бут курдугәрәри кәрәң ардар әмия кытыннылар. Октябрьскә нәһилектән 2 җөгәриләр декчата дигән команда турорыннылар. Бардылар, вот кыргыздар патриот уна люкс ким катарай. Патриот кыргыздар гастан бери. Jamana balesi тарай икиран кыргыздар. Маңнайгы 2 төһмәккә девчата команда бәйләрен кыгынан киристеләре кәрәң ардар 3 төһмәккә карьерга таксартан тоттунылар. Баста команда күрәккә кыттабыт. Ата подругам инициативатнан кытынды бит. Дата бу халатакка эркем күрәгә курдуктагы тәбәгәт. Копсын эрханаларны кыттырды көтөсөнә. Жактарай макта кыттырды бит. Жактарай мактан. Кисе баста кисе да кыттырды бит. Бу бит хәгәр ток. Отөҗүгә масыны остан килен. Киристагында бассын бит. Эрге вази шу достук канарды. Шу масыналарга карсыгын бит. Бу масыналарга бу масына булды. Эрге вази ото шу достук макана кытты канады. Буда вази киттен дуслар Бу мин вази. Мин тик басынны китен җон бир хала катыласпы. Бу ялты сыпы парда. Вази үчүгәйтә. Мин вази так. Буда ми вази. Микроавтобус. Onun bugün papa sporasta olmasının onu постоянно da bunu ne olmasının. Тоңору түһен төһөдө бадаран суогун иһин үһүс түһүмәк оллур боллур суолнан айыннаһын кыттаачыларга устук болан берде. Оларен эреттер маннагар болук суолнан сылжа беренмет болан тиен келиэхтәк силдергер. Масыналарын сорох чаахын тыыра таттардарда тиен келлилер. Магнагин өмеринен сәрбейин тардан олбут болчут команда карьерга магнагинан тагыста. Тепсиллелик сирге суок айтаачынан болулар.
Тарас фақат дағауды күтті хастынны. Төчөй бе, тоқуаны олы. Дөбі әр бәрімді кірі масынаға тығыр туғын бар тығыт масынаға туғына кәшті. Төқу екі ғылы уақы мүлдің бе. Араматтың ағылы. Бүтті. Бүгін көріқті егелдің. Карбюратор, инжектор туғын бар тұқтан қолы туғын әрәбәм келгін. Жоқ, барды бәтіні. Карбюратор. Капиталтығы мүтір. Антон табастығынан түбәстіге досын бұл трассаға осыдан көріқті хеге бастығынан барар ден олы қайтағын төхігір қанады. Ғыра қана өйді. Дикай бұры. Антон бастан бара кеде хені ол әдіргеділі оңыран бейді қытты. Оны көтті. Бүгін не ажатан бейді күлді. Тоң бұры. Күрәк ытыллыбыт күнә өрүбүлгә түбәспит болан көрәчү котомуһунна. Ычча Джон Сибеһе салгынга сонун тәрәһини сәңәре көрдө. Хадах блана пукудук этанга барынер, главный туката. Күрәк тәшил белемнәрдән, атын белемнәр миттәре чәһәтә кабаһынгаттан. Истан хиртугалын истан беләннәр бәләре хаяннар белемнәр масыннар мостуннар, әдәттән команда комунлар белемнәр җылдыр. Белемнәр белем кәлбәттә микро тахминаты. Машиналарда белем була, бәләрдә белем кәлбәттә рухшә. Полный привод күрәк түмүгүнен магнаги местени маннык кабанна күрәктерге кыттар элбе хопуттак навигатор команда бастата. Иккишке Антоновка болчу командата тагыста итенде үһүс местени темная лошадка аналар кахайына күндәдилер танки командалары болла. Ката кытны үтәнәр. Чөй, барса китте бу. Белемне мен Питер, этен тәр белемне. Хинер. İki. Adam bir kanı var kurakta hegasi hakal tutup tuyan var bolar bıhla atan hekat ellik tutuganlar bağlarda. Oh, barda bek hasta. O tanda kıtaçlardan küstaklar barı. O ve Allah'ım tuturan medda. Yürek ündük tahım hasta. Ata bu üstü hina tuhuna kat yakın. O bu çoskay. Badran bar tuçu bulata. Erdem olan nada. Ona tabu kurakta hi indikeden haydaran tuhugar dağıt. O tuğat iler dağıt, tuğak karılar dağıt. Tuğ diye. Ulan tuğ. Hayda durdun. Barang tu kubutan. Udah lihat dah kus. Dah hujat
Ona ehilge buntarga xarayanга mantınıga legion komanda var Nürba. Hürmetli komanda var. Nürbatam. Onu bararı ne nihayet. Ona bu prinsip budra. Бу ыйтыллыбыт темир көлөлөр күрәхтерин сунтартан ыңырылан кәлбет бөлүү бөлөккө карайын күрәхтере ячта Леонид Савинов жүлләтә. Бәйтин санатын кени хобукурду гүлләстер. Bu manna kürekteriyer osaynan bastan teriye göre ama vallahi onu bu görek üçüncü gazete den hınılıyım ben. Tavada takka bu bir tığından bir gürgömünen ona kıttar olattır üksülere atın kürekterge kıttar olattır bolanlar disiplinaga beylerin disiplinelerge körünerler. Körekçi de anetütten ulakan tuvakke hi huak onan bu terehan şeyde gazete anı inni gitin bolar eğer min bakarım ete Малайты болар бадараннакка, улака кардакка. Бу полный привод тен хайыңга теримин бадаранна жиболокта. Оны учоттандар хилетте ороктары диханыбын. Онна бу хамсаханга кайдактан маннитере ханга бастан элбек реклама ракта. Онон эхилти өтүөр учоттоктары дибинитини рекламаларын кайдактарына жон хергел бега көрөчү истечел бега. Онон бу ата хула хурагарыгар Олус тухалақ болу дегені. Мен келерге, бұл тәриятчілерге үнні көмені беремеді. Магнагит ныйрылар күрәк дейдіққа тәрәхін бәркі аста. Тәриятчілер, кыттачылар, көрөчілер дә бихирәтілер. Оларын әхил күрәк төхіміқтарын өссө чөшуяқ. Онна арый әрді бадыранна қырдағына еккіш күрәк үгітек бұттен тәриятчілер иннеке боланларын әттілер.